Ел укытучысы Бүтін Россия бәйгесенең район этабы лицей, гимназия Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе базаларында оештырылды. Һәр мәктәптән бер яки берничә укытучы үз көчләрен сынарга, осталыкларын күрсәтергә, тәҗрибә уртаклашырга җыелдылар бирегә. Бу конкурста инде безнең мәктәп турында катнашып, җиңү яулаган укытучыларыбыз дәресләр, сыйныф сәгатьләре, мастер-класслар күрсәтәчәк. Безнең инде үзебезнең лицейда беренче турда 6 укытучы катнашты. Алар инде дәресләрен күрсәттеләр, мастер-класслар күрсәттеләр. Бәйгедә катнашучылар зур әзерлек белән килгәннәр. Беренче турда 2 сынау узарга кирәк. Мөгаллимнәр чит мәктәптә таныш түгел укучылар белән дәрес үткәрделәр һәм тәрбия сәгате оештырдылар. Һәр чыгышны жюри әгъзалары билгеләп барды. Быелгы бәйгенең үзенчәлеге нәрсәдә дип әйтсәк, бик каты әзерләнде укытучылар мәктәп этабын уздыруга. Мәктәп этабы үтте, мәктәп этабында җиңеп чыгучы муниципаль бәйгегә килде. Һәм инде жюри составында да бераз үзгәрешләр бар. Без чит районнан эксперт чакырттык, гадел булсын өчен, һәм конкурсның асылы нәрсәдә гаделлектә. Башка еллардан айырмалы буларак, быел сыйныф җитәкчесе бәйгесе урынына шушы ук конкурста тәрбия вакыйгасы дигән сынау кертелгән. Максаты дәрестән тыш чараларны оештыру һәм уздыру, тәрбия өлкәсендә нәтиҗәләргә ирешүгә юнәлдерелгән һөнәри компетенцияләрен күрсәтү иде. Быелгы ел укытучысы конкурсы башка еллардан үзгә буларак, белем бирү белән генә, дәрес күрсәтү белән генә шикләнми, укытучыларыбыз тәрбия юнәлештә дә үз көчләрен сыныйлар. Без аларга уңышлар телибез. Икенче тур укытучы мастер дип аталды һәм педагоглар мастер-класс үткәрделәр. Инновацион педагогик тәҗрибәне презентацияләү һәм трансляцияләү өлкәсендә һөнәри осталыкларын күрсәттеләр, практик эш белән дәлилләделәр. Найла Саляхова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.